Исәнмесез, қадірлі тамашашылар, эфирде біздің уақыт тапшыру һәм біз аны башлайбыз. Табиғатта ниһайәт шып шын жай хөкем сүрә. Балалар жайгы лагерьларда һәм каникулларда. Менә бүгенге тапшыруда да без китапханада балалар белән узган шара хакында сөйләшербез. Тапшырубызның икенче өлешендә социалистик хезмәт герое Әлмәт өчен дан һәм горурлык булган шәхес Дамир Ага Нурдиновның 80 яшьлек юбилее хакында сүз барыр. Әлегә әйдәгез бергәләп әкият, китаплар һәм балалар иленә сәяхәт итик. Шәһәребезнең Саҗида Сөләйманова исемен горур йөрткән Үзәк китапханәсенә инде моңарчы да күп тапкырлар килгән, күргән, төшергән булды. Әмма һәрвакыт алар эшчәнлеге хакында өстән генә сөйләп үтә идек. Миллионлаган китап арасында йөргән китапханәчеләргә дә игътибар бирми идек. Гәрчә алар китап белән халык арасында җылы мөнәсәбәт урнаштыруда төп урынны алып торалар. Лагерьда инде балалар кичкенә, балалар бит инде беренче сыйныфлар, башлангыч сыйныфлар. Шуңа күрә инде без алар өчен кызыклы булсын өчен инде әкиятләр белән ниндидер шушындай мауыктыргыч чаралар үткәрергә тырышабыз. Шуңа күрә шушыны күздә тотып, без бүген Татар халык әкиятләре исемле чара уздырдык. Шушы чарада балаларга кызык булсын өчен инде мин инде татар мультфильмы төшергән мультиклар күрсәттем. Һәм инде шушы мультикларны эчтәлеге буенча, шушы әкиятләрнең эчтәлеге буенча балалар белән әңгәмә үткәрдек. Әйе, китапханәләргә кызыксындыру бик четрекле һәм мөһим мәсьәләләрнең берсе булып тора бүген. Бар тик шул очракта гына китап укучылар санын арттырып була. Бүгенге гаджеты заманада балалар гына түгел, инде үзебез дә китап укудан читләштек дияргә дә ашыкмый. Йөргән кеше әле дә китапханәләргә йөри һәм әдәбият алдыра. Инде 6 еллап китапханәче булып эшләүче яшь белгеч Алсу Илгиз кызы үз тәҗрибәсеннән чыгып, курыкмыйча балалар да китап укыйлар дип җавап кайтарып шатландырды безне. Хәзерге балалар электрон китапларга күбрәк табыналар дип әйтик инде, ләкин инде элеккедән калган гадәт буенча әти-әниләре белән утырып китап укыган балалар әлбәттә инде шушы һәр битне ачып, шушы китапта мауыктыргыч итеп язылган шушы рәсемнәр белән ясалган шушы китапларны инде алып укыйлар. Без бүген китапханәгә килдек. Без мультфильмнарны карадык. Миңа бүген ошады китаплар, әкиятләр, һәм инде мин бу библиотеканы бик яратам. Без бүген беренче мәктәп укучылары белән мәктәп яны лагерыннан Саҗидә Сөләйманова исемендәге Татар халык әкиятләре дигән чарага килдек. Безгә чара бик нык ошады. Балалар рәхәтләнеп апаларының сорауларына җавап бирделәр. Һәм инде бүген алар Татар халык әкиятләрендә балаларга балаларны зирәклеккә, яхшылыкка, әниләрне, әтиләрне хөрмәт итәргә һәм инде һәр вакытта да авыр ситуациялардан чыгу ягын бар икәненә төшенделәр. Китап һәм балачак темасына кереп киткәнбез икән, димәк, аларның ата-аналары турында да әйтми булмый. Балалар алар үрнәгендә үскәч, күп әйберләр гаиләдән килә. Китапханәчеләр төрле еллар, төрле чирләр булды инде дисәләр дә, соңгы елларда китап укуга янәдән мода кайта башлады диләләр. Әле 5 еллап элек кенә китапханәләр халыксыз торса, бүген инде уңа үзгәрешләр башланган. Яшьләрнең дә популяр әдәбият артыннан килүен әйтми булмый. Мәдина Маликова һәм башка бик күп автор, Фуат Садриев һәм башка авторларны яратып укыйлар. Бер әсәрен укып мавыгып китәләр икән, димәк инде башка әсәрләренә дә кызыгып шушылай итеп алып укыйлар. Шулай ук Нәбирә Гыймадинованы әйтеп үтәсем килә инде, аның китаплары шулай ук мавыктыргыч, кайбер чакта килеп шушылай дискуссиялар ачалар инде укучылар. 1958 елда нигез салынган китапхана хәзер инде гел заманчалаштырылып беткән. Биредә бушлай интернет та электрон библиотека системасына эләгү мөмкинлеге дә бар. Заманча җиһазлар да урнаштырылган. 2005 елда иҗади ашыш премия лауреаты булып таныла алар. 2006 елда лидер бәйгесе җиңүчесе булалар. Быел инновацион проектларына керткәннәре өчен мәдәният идарәсеннән рәхмәт хаты белән бүләкләнгәннәр. Татнефть оештырган мәдәни мөхит проекты кысаларында алар яңа аппаратура алу өчен дә 140 мең сумлык сертификатка ия булганнар. Республика китапханәләрендә быелдан зур үзгәрешләр дә кертелде әле. 2017 елның башыннан Татарстан территориясендә бердәм укучы билетын гамәлгә кертү башланды. С каждому читателю присваивается свой номер.
Бірден китап оқушы билетінің тоғын бір зұр үстінлігі бар. Оның білен Татарстан Республикасы Милли Электрон Китапханасы порталының шақсы кабинетіна кіріп бола. Республиканың дәулет хам муниципал китапханаларында бұшылай вайфайдан файдалану үшін логин хам паролда берілі. Үйде отырып та Милли Китапханадағы китаплар есімлігін қорап бола қазір. Біз әлігі яңалық тұрында шақты реклама ясадық енді. Халық қызықсынып келе. Тарихи клублар ұйыштыру бойынша да үзәк китапхана алдыра. Ой сайын бірде тарих, түбәк, шәхесләр, геройлар бойынша фикер алышу ұза. Халық біздің түбәк турында шақты мәгълүмәт біліп кете ала. Наша библиотека как бы ведет огромную. Елда біз түбәк язушыларын іске алып ижады бейрәмнәр, әдәби алаңнар ұйыштырабыз. Үзе біздің түбәктә яшәп ижад иткән шагыйрәләрне кунакка чакырабыз. Китапханада төн акциясына да инде 4-нче ел кушылабыз. Быел дагыны биредә зурлап берничә мәйданда ойыштырдык. Китапханада төн акциясын куәтләргә әлмәтен танылган үзешчән артистлары да килгән иде. Китапка мөкибән китүчеләр өчен кызыклы күргәзмәләр, яңа әсәрләр дә тәкъдим ителде. Мәктәп укучылары өчен викториналар ойыштырылды. Виртуаль күргәзмәләр, элекке совет фильмнары белән видео салоннар, шәһәрнең яшь шагыйрәләре сәгате бар да әлмәт халкын төнге бер могҗизага алып кирип китте. Ул төнне бу кроссинг почмакларда эшләде. Проходит у нас Библионочь. Мы второй год уже проводили такое большое мероприятие. Бер сүз белән генә әйткәндә, китапханәчеләрнең һич кенә дә тик торганнары юк. Алар һәр вакыт эзләнүдә, китап укучыларны кызыксындыруда, халыкны әдәбиятлы, мәдәниятле һәм белемле итүдә. Мондый очрашулар соңгысы булмаса, шәһәребезнең иң олы шәхесе Саҗидә Сөләйманова исемен йөртүче бу китапханәдә без янә очрашырбыз әле. Дамир Нуретдинов нефть тормағанда иң танылған шәхесләрнең берсе. 43 ел бұраулауда, оның 28 елі бүрік бригадада мастер болып ұза. 1975-1988 елларда оның бригадасы бүтін Советлар Союзында иң яқшылар әтінде ере. Онды рекордын әлігәші бір кімінде қойғаны йоқ. Әміне қызметіне түп тұрмыш шығары етіп алған Дамир Махмутұлы оны бұлдыра. Мен үзімні білгеннен берлі іште. Ошлық, етімдік, яланғашлықтың көріп татып өстік. Ғойледе 5 бала айдык. Әне біз бік ерте орабыздан кетіп бардым. Хатерлім мен 8 яшлық малай ертенгі 3-те тұрып сыйыр сауы аннан оны күтуге шығар айдык. Шул яшта кірпеден ипиде саларға үйрендім. Тырышлықтың ми екенін шуннан ұқты шынып үстім деп сүйлеу өзім. Оның биографиясын сөйлеп тұрмасаң да көпләр ишетіп оқып білер. Әгірже районы Қызылбор ауылында туып өскен егет армейсовларында қызмет етіп қайтқаш, әлмәтке нефтші ішін үзләштіріге келе. Бір ялғызы нефтшілер қоласында тұрып қала, ояққа баса. Ғырур, нық һәм мақсатшан бола. Әне шул сипатлары оны тұрмышының түбінен тауының үріне өкінерге ярдәм итә. Юлына исә һәр вақыт яқты кешеләр генә очрап тора. Нефть тормағанда шақты үрлерген дәрежелергә ирешә ул. Нефть скважиналарын тулы көчкә эшләтү системасын беренчеләрдән булып кертте. Нефть табу һәм өстерү өлкәсендә керткән китапка хезмәте өчен йөзләгән медаль, орден, грамоталар, дипломнар белән бүләкләнә. Дәүләт премиясе иясе, нефть һәм газ сәнәгатенең атказанган хезмәткәре. Быйыл исә Татарстан президенты кулыннан иң зур дәүләт бүләген, битақар хезмәте өчен медалін алып та Дамир Нуретдинов исеме бөтен илгә янә яңгырады. Ә шушы көннәрдә меңләгән кешегә үрнәк булыр да герой исеме янә журналистлар теленнән телевизор экраннарыннан төшмәде. Аңа быйыл 80 яш тулды. Әлеге матур гомер бәйрәме белән котларга район башлыгы Айрат Хайруллин үзе дә килде. Беренче тапкыр глава администрациясе минем фатирда. Сез минем өчен зорлар орлы. Аман приятно. Рахмат сезгә. Меня благодарность. Намир Нуретдинов белән тормыш иптәше Гөлсинә Ахатовна 3 бала тәрбияләп үстергәннәр. 6 оныкларына да тормыш тәҗрибәләрен биреп, калдырырга тырышалар. Балалар тәрбияләүдә иң мөһиме хезмәт диялар. Безне тәрбияләделәр коммунистик систем моральный кодекста безне тәрбияләделәр. Менә шу тәрбияне мин булдырган хәлдә оныкларыма бирергә тырышам. Монда нәрсә керә? Хезмәт сөйләргә өйрәтәм. Намуслы кеше булырга, файдалы кеше булырга. Менә шундый матур үрнәк гаилә алар Нуретдиновлар. Гөлсинә Ахатовна белән тормыш корып яши башлауларына быел 55 ел булачак. Дамир ага исә чәчләренә шул керсә дә, әле дә көр күңелле, үзенең хезмәтен сагынып яши. Мин һәрвакыт эш дип яшәдем. Тормышының уңышы да шундадыр. Безне бит эш сөяргә, ватанпәрвәр булырга өйрәттеләр. Бәхет асылында безнең юбиләр түгәрәк гаиләдә имин балаларда күрәм. Бәхет өчен шуңа тигез тормыш, Янәшәдәге туганнарның исән-сау сәламәт булуы, дөньяда тынычлык булуы. Алдагы тормышы да безнең Әлмәт геройының шундый булсын иде. Ныклы саулык, күңел тынычлыгы һәм куанычлы көннәр насыйп булсын. Менә шуның белән бүгенге тапшыруыбыз ахырына да якынлашты. Мин Филүзә Хәмидуллина сезнең һәр барчагызга да исән-имин җәйләр һәм күтәренке кәйф теләп калам. Киләсе очрашуларга кадәр исән-сау булыгыз.